Истәмісіз эфирда пәнжешәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алғатыба төп темалар турында. Эзләүләрне дәвам итәргәме, туктатыргамы? Коткаручылар суда вафат булган малай турындагы мәгълүматны тикшерә. Тулырак Гүзәл Габдуллина. Тукай районы хезмәтчәннәре уракка төште. Бу эшне беренчеләрдән булып башлаучы Кама агрофирмасыннан Римма Әхмәтова. Күңел пати гөрләп үтте. Татарча дискотеканың иң күңелле мизгелләре хәбәрчебез материалында. Шолуда инде икенче көн суда батып вафат булган малайны эзлиләр. Гес бистәсендәге пляжда бала батты дигән мәгълүматны коткаручыларга кичә төштән соң җиткерделәр. Бу хакта вакыйганың бердән-бер шаһиты хәбәр итте. Белгечләр эзләү эшләре алып бара. Яр буенда киемнәр дә юк, якыннары да бала югалуы хакында полициягә мөрәҗәгать итмәгән. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Кичә кизү торган коткаручылар бүгін ял итеп поста алмашынганнар. Булат Шафигуллин хезмәттәше сүзләре буенча пляжда беркем дә аянычлы вакыйганы күрмәгән. Бата торган кешене айыру кыен, моны нигездә белгечләр генә күрә ала ди ул. Человек, он когда тонет, он кричать не может, так как он захлебается. Он набирает воздух и собирается уходить под воду. И так бултыхается, как поплавок, грубо говоря. Но определить, конечно, сложно. Два спасателя. Людей много. Коткаручыларга малай мөрәҗәгать итә, аның сүзләренә таянып эзләү эшләре оештырыла. Инде икенче көн МЧС хезмәткәрләре елга акваториясын тикшерә, водолазларда эшли. Он самого утопления не видел. Он видел, что якобы, значит, примерно его же возраста, значит, подросток барахтается в воде. Он видел, как он туда поплыл к буйку, значит, потом обратно поплыл и где-то там метрах 2-3 от буйка, значит, он якобы начал барахтаться. После чего мальчик побежал к пляжным спасателям. Белгечләр бату очрагы булмаган дип өметләнә. Әлегә кадәр полициягә бала югалуы турында мөрәҗәгать итүче юк. Бәлки шик уяткан йөзүче исән-имин килеш өенә кайтып җиткәндер. Эзләүләрне иртәгә дә дәвам итәчәкләр. Әгәр 3 көн эчендә нәтиҗә булмаса, алар туктатылачак. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Элек хәрби хезмәткә яраксыз дип табылган егетләр кабат медкомиссия узачак. Законга үзгәрешләр декабрь аенда кертелгән иде. Шуннан бирле республикада 2 егетне армия хезмәтенә озатканнар. Татарстан хәрби комиссары Сергей Погодин белдерүенчә, сүз табиблар ялгышы турында бармый. 9 ел эчендә яшь кешенең сәламәтлеге үзгәрергә мөмкин. Дәваланганнан соң хәрби хезмәткә яраклы була ала. В случае признания указанных граждан годными к военной службе или годными к военной службе с незначительными ограничениями, они переводятся военным комиссариатом на воинский учет граждан, не пребывающих в запасе, и подлежат призыву на военную службу на общих основаниях. Это весной мы смогли отправить войска пока только 2 пересвидетельственных граждан. Россия Дәүләт Думасы телләр турындагы законны кабул итте. Хәзер мәҗбүри мәктәп программасында рус теле һәм туган тел булачак. Туган телне укучының ата-анасы сайлап ала. Ул татар, башкорт, удмурт, мари һәм башка тел булырга мөмкин. Теләүчеләр туган тел итеп рус телен сайлый ала. Хәзер Мәгариф министрлыгы алдында уку программалары, дәреслекләр әзерләү, туган тел укытучылары туплау мәсьәләсе тора. Тукай районында бөртеклеләрне урып җыю башланды. Беренче булып көзге будайга Кама агрофирмасы кереште. Беренче көннең күрсәткечләре яхшы, гектарыннан уртача 45 центнер. Агрофирманың Новотроицк бүлекчәсендә 5 комбайн эшлим. Бүген иртәгә тагын 5 техника чыгарга тиеш. Авыл кешеләренең хезмәт уңышлары турында Римма Әхмәтова. Агрофирмада күпчелек бөртекле көзге культуралар игеле. Алар барлыгы 4564 гектар мәйдан били. Биредә орлык өчен бодайның иң югары сортларын үстерәләр. Чәчүлек материалны бөтен холдинг куллана. Быел беренче тапкыр Прииртышский һәм Умка дигән яңа сортларны утыртып караганнар. Күпчелек исә Скипетр сорты чәчелә. Көзге бодай басуында басып торабыз. 136 гектар менә монда. Ул бездә барлыгы игеле Новотроицк өлешендә 1341 гектар. Уңыш күреп торасыз. Начар түгел. Бүгін көндә менә бу басуга кичә кергән идек. 45 центнер белән бара бу басу, 45 центнер белән бар яхшырак басуларда 60 чыгар дип
Ümit итәбез. Урып җыю иртәнге чык кибегә башланып төнгә кадәр дәвам итә. Техникага запас частьләр, ягулык майлау материаллары җитәрлек. Механизаторларга көнгә 2 тапкыр кайнар аш оештырылган. Тиздән төнлә дә ашата башлаячаклар. Эшләүчеләрнең күпчелеге яшьләр, авырлыкка бирешмиләр. Анатолий Черновның бу эштә 4нче елы. Уңыш әйбәт. Иртәнге 6-дан кичкә соңга эшлибез инде. Көннәр кызу тора, шуңа күрә техниканы, игеннәрне янгыннан саклыйлар. Бу вазифаны ветеран механизатор Ильяс Саляхов үти. Су тасыйм, комбайнерыма саклап торам, үткәздән. Комбайнерлар бергә чыгам, бергә кайтып китәм. Кичкә бу басудагы бодай урылып бетәчәк, аннары техника башка участокка күчә. Иртәгә агрофирма кырларына тагын 5 комбайн килергә тиеш. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә Орловка буҗрасында светофор эшләмәячәк. Бу электр челтәрләрен төзекләндерү белән бәйле. Светофор эшчәнлеге вакытлыча иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр туктатылып торачак. Автомобиль йөртүчеләргә маршрутны алдан ук уйлап, башка юнәлеш сайларга киңәш итәбез. Ашык һавада күңел пати, күңел радиосы шәһәрдәшләр өчен Сандали пляжында зур бәйрәм дискотека оештырды. Игенәчләрдән бүләкләр, татар эстрадасының популяр җырчылары чыгышы, Казан диджее һәм искиткеч һава торышы күңел пати зур уңыш белән үтте. Күңел пати тәүге тапкыр гына үткәрелсә дә халык күп. Барсы да бийләр, күңел ачалар. Игенәчләрдән бәйге игълан иткәч җанлылык тагын да артты. Армада сәүдә сәнәгать компаниясе үз призларын тәкъдим итте. Җиңүчеләргә 3000, 7000 һәм 10,000 сумга сертификатлар бирелде. Җиңдем, җиңелмәдем. Приблизительный сонны хотя бы әйттем, түгел сонны әйтә алмадым, конечно. Но мин бик шат. Шулай ук безнең бик шәп бер спонсорыбыз бар. Транспортная европейская компания. Пассажирские перевозки на автобусе Казань-Челны. 5/9 единица. Довезем вас до столицы! Әлеге компания Чаллыдан Казанга һәм Казаннан Чаллыга бару өчен сертификатлар тәкъдим итте. Җиңү 2 кешегә елмайды. Рәхмәт инде сезгә бүләк иткән өчен. Бүген шундый праздник булганга бик зур рәхмәт. Алып баручыларны сәхнәдә җырчылар алыштырды. Татар эстрадасының популяр һәм яшь артистларын күңел пати кунаклары шатланып кабул итте. Бик шәп кешеләр, прям көчле, энергичный һәм бик күп заряд бирә, позитив заряды. Күңел радиосы шундый зур чара үткәргән икән, ничегенә мин килмичә калам. Беренче шалтыратуга мен киләм, кызлар дип әйттем. Шәһәрдәшләр өчен Римма Никитина, Илназ Гарипов, Илнар Гыйльманшин җырлады. Күңел патига дип махсус ерак районнардан килүчеләр дә шактый иде. Бик шәп, бик шумен. Именно Варшавадан килдем. Атмосфера әйбәт, яхшы. Бик ошы, бик шат, ял итәбез рәхәтләнеп. Күңелләр күтәренке. Я бик нык итеп ошады, монда бик күңелле, бик рәхәт. Мин бик шатмын бүген килгәнгә монда. Күңел пати супер! Күңел пати шәп! Бәйрәм төнге 2-гә кадәр дәвам итте. Әсенханова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Иртәгә Тукай яр буенда төп чаллылар очрашачак. Бу 25-нче юбилей җыены. Оештыручылар сүзләренә караганда, программа шактый саулым. Очрашуда беренче җитәкчеләрне, активистларны искә алачаклар. Җәмгыятьнең иң өлкән яшьтәге әгъзасы Зөфәр Мустафинны 95 яшьлек юбилей белән котлаячаклар. Ул Чаллыда беренче музыка мәктәбен оештырган хөрмәтле кеше. Төп чаллылар бәйрәме популяр җырчылар чыгышы белән үрелеп барачак. Чара кичке сәгать 5-тә башлана. Бүгінгі абнашлар, мен сіздің білән сау булашам, исән сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.